Шагыйрьнең бай әдәби мирасын төрле яшьтәге, милләттәге, диндәге халыклар бердәй ихтирам итә, ярата, өйрәнә. Аның шигырьләре дөньяның дистәләгән теленә тәрҗемә ителгән. Әйдәгез, шагыйрьнең туган көнендә, шулай ук халыкара рус теле көнендә аның танылган бер шигырен тыңлыйк. Яшел имән диңгез култыгында, алтын чылбыр аңа бәйләнгән. Зирәк мәче имән тирәсендә, чылбыр белән көн-төн әйләнә. Уңга бара мәче җырлар җырлый, әкият сөйли барып сул якка. Анда гаҗәп шүрәлеләр йөри. Су кызыкае утыра ботакта, күз күрмәгән йырткыч эзләре бар. Һич кем белми торган юлларда. Тавык тәпиендә торган йортлар, ишек тәрәзәсез баранда. Үрәк белән тулган урман кырлар, сугылалар таңда зур дулкыннар, кешесез һәм комлы ярларга. Судан чыга шунда чират белән 30 батыр, бергә алар белән диңгездәге агалары да. Узган чакта король уланда әсир итә явыз патшаны. Сихерчесе халык күз алдында. Урманнарны кишеп һәм кырны, болытларда очыра батырны. Патша кызы кибә зинданында, хезмәт итә бүре аңа шунда. Анда йөри убырлы карчык, килесенә атланып. Алтын саклап кибә Кощей патша, руслык рухы, Русь исе бар анда. Мин дә булдым, бал эчтем анда, яшел имән күрдем ярда. Зирәк мәче һаман шунда иде. Әкиятләрен миңа ул сөйләде.